Исламга керү җиңелме? Әйе, чынлыкта исламга керүнең ниндидер аерым ысулы да, йоласы да юк. Ислам кабул итәр өчен ашыгырга кирәкме? Яки уңайлы вакыт булганын, кайбер мәшәкатьләр бетүен көтәргәме? Әлбәттә, ашыгырга кирәк. Ислам динен кабул итүне кичектерү афәткә китерүе бар. Чөнки һәр кайсы мизгелдә сиңа үлем килергә мөмкин. Чынлыкта исламны кабул итү ул отышлы сәүдә. Һәм сәүдә итүгә ашыккан сайын синең отышың күбрәк булыр. Ислам динен кабул итәргә теләгән кеше ни эшләргә тиеш? Бары тик ике шәһадәт нәмәне, ягъни Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы һичбер зат юк. Һәм Мөхәммәд аның кулы һәм илчесе икәнне шәһадәт китерәм дип әйтергә тиеш. Алар нинди телдә әйтелә? Нинди телдә яхшылап әйтә аласың? Шул телдә әйтелә. Монда гарәп телендә әйтүле шарты юк. Мәгънәләрен аңламаган килеш әйтү дөрес дип саналамы? Юк. Әйткәндә мәгънәләрен аңлап, шул мәгънәләр бездән нәрсә таләп иткәнен белеп аларга ышану һәм буларның барысын да гамәлгә ашыру шарт булып тора. Шәһадәт китердем дигән сүзнең мәгънәсе нинди? Аның мәгънәсе йөрәгем белән таныйм һәм раслыйм, телем белән әйтәм һәм агъзаларым белән гамәлгә ашырам. Ла илаһа илляллаһ кәлимәсенең мәгънәсе нинди? Аның мәгънәсе Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы һичбер зат юк. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям аның кулы һәм илчесе дигән сүзләрнең мәгънәсе нинди? Бу сүзләрнең мәгънәсе ул саллаллаһу алейхи ва саллям кыл һәм аңа гыйбадәт кылмыйлар. Һәм ул саллаллаһу алейхи ва саллям илче. Һәм аның илчелеге ялган түгел. Һәм бу шәһадәтне әйтү барлык хәбәр ителгән нәрсәләрне раслауны, әмер ителгән нәрсәгә буйсынуны, тыелган нәрсәләрне калдыруны һәм Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәтенә иярүне үз эченә ала. Ярар, монысын бик яхшы аңладым. Хәзер миңа ни эшләргә? Хәзер инде минем артымнан кабатла. Аллаһтан башка гыйбадәт кылырлык һичбер зат юк һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям аның кулы һәм илчесе дип әйт. Мин хәзер мөселман дип исәпләнәмме? Әйе. Аллаһка мактау һәм бу сиңа карата Аллаһның ниъмәте. Хәзер мин мөселман буларак син миңа нинди насихат бирер идең? Аллаһ сине диндә ныгытсын өчен аңа дуа белән мөрәҗәгать итәргә. Шушы мәсьәләдә ярдәм итүче яхшы дуслар сайларга, ислам динен өйрәнергә һәм үзеңнең исламыңны ул Аллаһның ярдәме белән көчәйгәнчегә кадәр кешеләрдән яшергә насихат бирәм сиңа. Иң яхшы дуа нинди ул? Иң яхшы дуа ул Фатиха сүрәсендә безне туры юлдан алып бар дигән аят. Иң җиңел зикр нинди ул? Иң җиңел зикр ул бисмиллах дип әйтү. Һәм бу мәчеткә һәм өйгә керер алдыннан, алардан чыккан очракта, Коръән укыр алдыннан, мәдрәскә керер алдыннан, киемеңне салыр алдыннан, тәһарәт алыр алдыннан, ашар-эчәр алдыннан һәм башка вакытларда әйтелә торган зикр. Ислам диненә керер алдыннан кылынган хата кимчелекләрнең халаты нинди? Исламга керү гөнаһларны юкка чыгара. Бары тик бу гөнаһлар мәхлукларның хакы белән генә бәйле булмаса. Әгәр кешеләргә карата гаделсезлек, зулымлык кылынды икән, аларга аларның хакларын кайтарып бирергә кирәк. Шәһадәт әйткәннән соң миңа ни эшләргә? Шәһадәт әйткәннән соң сиңа гысыл алырга кирәк. Ни өчен миңа гысыл алырга кирәк? Беренчедән, мөселман кешесе ни өчен дип сорамый. Киресенчә, Аллаһ үз китабында хәбәр иткәнчә ишеттек һәм буйсындык дип әйтә. Икенчедән, тәнеңне эчтән паклаган сыман шулай тышкы яктан да су белән гысыл алып паклыйсың. Яхшы, ничек итеп гысыл алырга? Йөрәгең белән ниятлисең.
Bismillah дип әйтеп бүтән тәнне су белән юешләтәсең. Гысыл алганнан соң нәрсә? Гысыл алганнан соң намаз вакыты керсә, Аллаһның ярдәме белән намаз укыйсың. Ярар, ләкин намаз уку минем өчен авыррак. Чөнки мин анда булган сүзләрне дөрес итеп әйтә һәм хәрәкәтләрне дөрес итеп башкара алмыйм. Аллаһның бөек нимәте белән ислам ул җиңел дин, авыр дин түгел. Ничек итеп миңа намаз укырга? Сиңа минем артымнан намаз укуны кабатларга кирәк. Яки намазга өйрәтүче дәресләрне карарга. Берничә телгә тәрҗемә ителгән намазны өйрәнү дәресләрен шушы язманың ахырында булган сылтама аша таба аласың. Намаздан соң нәрсә? Ислам дине нигезләнгән 5 баганасын, иман нигезләрен һәм башкасын өйрәнергә кирәк. Хәтта исламның һәм иманның дөрестлегенә китерә торган барлык нәрсәне төгәлләгәнгә кадәр. Ислам динен өйрәнер өчен миңа нинди урыннарга урнашырга тәкъдим итәсең? Ислам динен өйрәнер өчен олы галимнәр булган урыннарны һәм Сауд Гарәбстанында урнашкан ислам дине өйрәтүче җәмгыятьләрне сайларга тәкъдим итә. Мөселман булмаган туганнарым белән ничек мөгамәлә кылырга? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мөселман булмаган кешеләргә мөгамәлә кылган төсле кыласың. Ул саллаллаһу алейхи ва саллям ислам диненә үзенең теле һәм әхлагы белән өндәгән. Монда бер кеше бар. Ул ислам кабул итәргә тели, ләкин гаиләсенә белдерәсе килми. Аның хәләте нинди? Ислам динен кабул иткән кешегә моның турында кемгә дә булса хәбәр итү мәҗбүри түгел. Аның исламы аның белән Аллаһ арасында. Ислам динендә булган иң яхшы китап нинди ул? Ислам динендә иң яхшы китап ул Коръән һәм ул Аллаһның сүзләре. Коръәндә иң мөһим сүрә кайсы ул? Коръәндә иң мөһим сүрә ул Фатиха сүрәсе. Шуның өчен без аны намазның һәр бер ракъатында укыйбыз. Коръәндә иң бөек аят кайсы ул? Иң бөек аят ул Аятул Курси. Ничек итеп мин Коръән укый алам? Коръәнне өйрәнү аша һәм аның укылышын тыңлап, мәсәлән, Шейх Хусари, Шейх Хузейфи һәм башкаларны тыңлый аласың. Ничек итеп Коръәнне аңларсың? Коръәнне өммәтебезнең галимнәре язган тәфсир китапларын укып аңлый аласың. Тәфсир китапларын каян табарга? Тәфсир китапларын Мәдинә шәһәрендә булган мусхафлар типографиясын киңәш итәм сиңа. Коръәннән соң миңа нәрсә укырга киңәш итәсең? Коръәннән соң Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сахих хәдисләрен укы. Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейхи ва саллям хәдисләреннән торган иң яхшы китап нинди ул? Иң яхшы һәм ышанычлы булган хәдисләр китабы ул Сахих әл-Бухари булуында галимнәребез арасында каршылык юк. Шуңа күрә бу китапны укуны киңәш итәм. Һәм син аны шушы язманың ахырында булган сылтама аша таба аласың. Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сүннәтеннән булган иң мөһим хәдис нинди ул? Иң мөһим хәдис ул диннең 3 дәрәҗәсе аңлатыла торган Җәбраил хәдисе. Мин ислам динен өйрәнүне булдыра алмасмын дип куркам. Курыкма. Аллаһка тәвәккәл кыл. Аллаһ синең тырышлыгыңда булышыр. Дин ул җиңел. Аллаһ үзе яраткан һәм разый булган нәрсәләргә сиңа ярдәм итсен. Шушы язма ахырында булган сылтама аша кирип, безнең уку йортыбызда безнең белән бергә ислам динен өйрәнә аласың. Һәм шушы язманы иматлап, Пәйгамбәребезнең сүзләре белән сиңа киңәш бирә. Сиңа файда китерүче нәрсәләргә ынтыл, Аллаһтан ярдәм сора һәм бу эшендә тырыш.